Исәнмесез, саумысыз, кадерле дуслар. Кайнар сәламнәремне TMTV каналында сезгә җиткерәм мин Ранил Нуриев. Бүген без резидентларыбызның мәктәп укучысы һәм студент чорларына әйләнеп кайтырбыз. Июнь айы ул мәктәп имтиханнарын тәмамлап, уку йортына керү имтиханнарын биреп йөрү вакыты. Шул сәбәпле мин бүген сезгә резидентларыбызның кайда укыганнарын, нинди имтиханнар бирүләрен һәм иң мөһиме, әлеге имтиханнарны ничек бирүләре турында сөйләрмен. Эфирда музыкаль биеклек тапшыруы һәм без башлыйбыз. Даими кагыйдәләр буенча без һәр атна бер резидент белән саубуллашырга мәҗбүр. Кызганычка каршы узган атнаның рейтинглары буенча без бүген Ризат һәм Зинирә Рамазановлар белән саубуллашырга тиеш. Аларның җырын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карабыз. Кадерле дуслар, бүгенге тапшырудан алып биеклек өчен көрәшүче Зәйнәп Фәрхетдинова 10нчы сыйныфтан соң авылда мәҗбүри эшли торган вакытка эләккән. Җырчы ике җиргә документларын тапшырып, имтихан биргән. Берсе Мәдәният һәм сәнгать институты булса, икенчесе медицина институты. Әйтеп үтәргә кирәк, Мәдәният институтында имтихан биргәндә, аның җавапларын комиссия белән бер рәттән ректор да тыңлап торган. Аннары, менә шушындый студентлар булырга тиеш бездә дигәндә чыгып киткән. Җырчының фикере буенча, мөгаен, әлеге сүзләр аңа керергә булышкандыр да. Ә безнең фикер буенча, Зәйнәп апага таланты булышкан, чөнки ул чын-чынлап талантлы шәхес. Һәм ул музыкаль биеклек хит парадында. Yokka koydum elimine, sağındırgan şiddet gül yürü, hatireler uyan kardı kırıktan, ballaşağım şığa Işıklar fama şul iken, kırşılarga selam birim desem, kimler isen kimler yok iken. İzlerimni saklayıp bu yılları, bu sıkmaktan urdek baskıldım. Eremede bürügenler ezdim, basmalarga basıp
Kışıklanlar hama şuğ iken Körşülerge selam birim desem Kimler isen kimler yok iken Türünde minutırtan sirin Serin saklı başka berevne Yakınlarım mini yoksun Allah Kiyelgi şidde yerine Yenkiler hamam şuligenler Kışıklanlar hamam şuligen Kürşilerge selam birim desem Kimler isen kimler yok iken Tuğan yakka kayttım elimine Uramlardan kat uradım Bala şağım yerde arttan kalmay Oğul hatirine uralır Yenkiler hamam şuligenler Kışıklanlar hamam şuligen Körşülerge selam birim desem Kimler isen kimler yok iken Körşülerge selam birim desem Kimler isen kimler yok iken Kimler isen kimler yok iken Kimler isen kimler yok iken Alina Davutovaga әле дә булса имтихан һәм сессия дигән сүзләр бик якын. Чөнки ул Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтының 4нче курсында белем ала. Укырга кергәндә рус теле, сәхнә теле һәм бию кебек имтиханнарны биргән. Аеруча аның хәтеренә бию имтиханы кирип калган. Алина комиссия алдында рәхәтләнеп татар биюен башкарган. Аннан соң комиссияда утырган бер укытучы җырчының янына килгән дә бу биюне башка биемәсәң яхшырак була дип әйткән. Әлеге сүзләр җырчының кәефен бер дә бозмаган, киресенчә күтәргән генә. Буйгырга сәбәпләр юк та, чөнки ул имтиханнарны әйбәт биргән. Һәм бүген Алина Даутова 9нчы урында. Yürekkeyim siskenipler gide Kirek misin digen sözüne Kirek misin desin Kirek misin Kirek mevim bilem özümde Tiki yürekine Nişe giredi misin Sinen başka yaşı bilirgen Kirek misin desin Kirek misin Kirek mevim bilem özümde Tiki yürekine Nişe giredi misin Sinen başka yaşı bilirgen Tiki
de tınığı bilmedi Barı seni gene seydi Anlar miken sime digenne Gerek misin desin Gerek misin Gerek mevim bilem özümde Dik yürekine Nişe giredi misin Senden başka yaşi belirge Gerek misin desin Gerek misin Gerek mevim bilem özümde Dik yürekine Nişe giredi misin Senden başka yaşi belirge Dik yürekine Nişik giredi misin Şuyup bulamazsın Düzülmegen tügül düzülgen Yürek mina Gerek midir de ol Duysa ger seni süyüden Gerek misin desin Gerek misin Gerek mevim bilem özümde Dik yürekine Nişe giredi misin Senden başka yaşi belirge Gerek misin desin Gerek misin Gerek mevim bilem özümde Dik yürekine Nişe giredi misin Senden başka yaşi belirge Dik yürekine Nişe giredi misin Хамдуна апа Темиргалиева яш вакытта телефон станциясында апасы белән эшләгән. Эшләгәндә гел җырлап йөргән. Шуңа күрә апасы аны Стәрлетамакка музыка училищесына алып бара. Җыр, ритмика, рус теле кебек имтиханнар биргән ул. Хамдуна апа башкорт җырын башкарган һәм барлык фәннәрне 5кә биргән. Бары тик рус телен генә 3-легә биргән. Ләкин шуңа да карамастан укырга кергән һәм бүген ул безнең хит-парадның 8нче урында. Ortayası kilmişte Ömür gözüm jitse de Mehabetten yanan giyen Şeşlerge şok düşse de Jitmişinde 80'inde Uzarga yasın müzgen Hoşmakma dur diselerde Gidesi kilmiş yerden Yaşı gelip bu jirde Jitmişinde 80'inde Uzarga yasın bizgen Hoşmakma dur diselerde Gidesi kilmiş yerden Yaşı gelip bu jirden Yaşım 60'tan uzsadı Güvelim 18'den Yüzlüğüne birge Mehabbet dengizinden Jitmişinde 80'inde
Uçmak matur değilseler de gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Yaşı gelip bu dünyanın kaderin bilip gelen Süyülerden yanıp giyip Bağırım deyip gelen Çitleşinde 80'inde Uzarga yasın bergen Uçmak matur değilseler de Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Çitleşinde 80'inde Uzarga yasın bergen Uçmak matur değilseler de Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden 90'ında yüzlerinde Uzarga yasın bergen Uçmak matur değilseler de Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Hop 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 Uçmak matur değilseler de Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Мәктәпне тәмамлаганда чәчкә табиб булырга теләгән. Ләкин бәхеткә каршы ул Лениногорск музыка рәсем педагогия училищесына өстәмә белем туплау бүлегенә керә. Җырчы укытучыларын әле дә җылы сүзләр белән генә искә ала. Училище белеменнән башка җырчы менеджерлыкка да укыган. Алган барлык белемнәрем миңа тормышымда бик ярдәм итә. Укытучыларым да бик күп һәм кирәкле белем бирделәр. Мин аларга рәхмәтлемен дип сөйләде чәчкә. Ишекне син яптың, башканы син таптың, мин көтәрмен диеп уйладым. Ялгызлык бик яман, тик мин ялгыз калмам, тормышымнан мин әле туймадым. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Китүләр бик авыр, җаннарны өшетә, сулкылдый күңелдә үпкәләр. Артыңа борылма, яныма ыргылма, хисләр үдерли дә үтәләр. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә
Жанға ут саласың, йөрәгем ашкышы бүтәндә. Ир булып кала бел, мәхәббәт була бел, үткәннең тузанын күтәрмә. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Хисләремә бүтән ябышма. Безнең заманда бердәм дәүләт имтиханы дигән төшенчә барлыкка килде. Илдар Әхмәтов укыган вакытта андый имтиханнар булмаган. Шуңа карамастан Илдар әле дә уку программасының кайбер сорауларына җавап бирә ала. Урта белемнән башка җырчының консерватория белеме дә бар. Бар яклап уңган Илдар Әхмәтов бүген хит парадыбызның 6нчы урынында. Izlab yolga çıktım, min basmagan sokma kalmadı. Көп жерлерге алып барды yollar, бары сиңа алып бармады. Барган сайын ызына яра, көпме yollarыңды урадым. Барып жетпес yollar булмый диләр, сиңа барып жетеп булмады. Барган сайын ызына яра, көпме yollarыңды урадым. Барып жетмес yollar булмый диләр, сиңа барып жетеп булмады. Китәр yollar тиз ачылган иде, кире кайтыр юлны тапмадым. Сиңа таба каршы килгән чакта, син кул селтәп артка атладың. Барган сайын ызына яра, көпме yollarыңды урадым. Барып жетмес yollar булмый диләр, сиңа барып жетеп булмады. Барган сайын ызына яра, көпме yollarыңды урадым. Барып жетмес yollar булмый диләр, сиңа барып жетеп булмады. Барган юлда гел каршылык, кызыл утлар яна һәр вакыт. Язмыш аты синең тукталышны, узып китә булмый туктатып. Барган сайын ызына яра, күпме yollarыңды урадым. Барып жетмес yollar булмый диләр, сиңа барып жетеп булмады. Барган сайын ызына яра, күпме yollarыңды урадым. Барып жетмес yollar булмый диләр, сиңа барып жетеп булмады. Барып жетмес yollar булмый диләр, сиңа барып
барып җитеп булмады. Музыкаль бейіклік тапшыруның уртасына да келіп жеттік, дуслар. Һәм хит парадыбызның 5-ші позициясында популяр жыршы Элвин Грей. Аның үшін уку бір зур газап, чөнки аңа бір ничек тә вакыт җитми. Тыгыз гастрольләр графигында ул шак кына булса да уку өчен вакыт табырга тырыша. Кеше йокламыйча яши алсайды дигән теләк белдерде Элвин. Аның елама ярсыма җыры сезнең экраннарда. Киләсе резидентыбыз Эльвина укырга бик җиңел кергән, чөнки ул мәктәпне алтын медальгә тәмамлаган. Кем мәктәпне алтын медаль белән тәмамлый, шуларга бер генә имтихан бирергә кирәк. Һәм бу имтихан вокал буенча булган. 35 кеше арасыннан нибары 2 кеше генә бу имтиханны биреп, Мәдәният һәм сәнгать институтына Салават Фәтхетдинов бүлегенә укырга керә. Аннан башка җырчы химика технология институтында җиңел сәнәгать бүлегендә дә белем алган.
Bu bilimler ona күлмәкләр тегүгә ярдәм иткән. Күп очракта кызым Раяныга дигән. Үземә текмим. Бары тик дизайнын гына уйлап чыгарам дип сөйләде Эльвина. Ул бүген 4-нче урында. Toptadın güllerini, yar ettin kimlerini, sağışlar kulene düşürdü. Üzdün biti bağırı, bilmedin kadri, yolganını minele düşündüm. Yaşavım yazlarsız, kişilerim nazlarsız, yalgızlık şeşimni taradı. Dağlarım atılmay, dünlerim utalmay, şillerge daraldı muhabbet. Tenlerim işletti sinmine hıyanet. Dağlarım atılmay, dünlerim utalmay, şillerge daraldı muhabbet. Tenlerim üşüdü, ne buldu düşündü, işletti Qadaldı uqları, yolğanın aşısı yamandı. Yazmışlar uşağı, salqındır qışağı, yalğızım yanarğa qalğandı.
Талантлы һәм үзенчәлекле тавышлы җырчы Индиева узган атнада хит парадыбызның 7нче урында иде. Бу атнада, кадерле тамашачылар, сезнең игътибарыгыз ярдәмендә ул лидерлар өчлеген ачып җибәреп бронза медаленә ирешә. Аның җепләре сөтле җырына төшерелгән якты, төсләргә бай булган клибын экраннарыгызда каршы алыгыз. Бәлки гел булып, хуш исле гел булып үсәрмен мин. Бәхеткә төреп җылы сулар сибеп үстер мине. Күбәләк булып, кулларыңа кунып уйнармын мин. Син генә җәһәр миңа тимә, канатларың каерыла кинә. Сөю җепләре хыялым өтемә үргән. Серләремне беләп тылсымлы чишмә. Яныма килеп, аңа күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Бәлки төн булып, караңгы төн булып, җиргә төшәрмен мин. Сагышыңа юрап, очрашуга юрап тыңланып. Кара тел булып, иңнәриңә кунып, кабат елармын мин. Син генә миңа катырма, таралырмын, югалырмын кинәт. Сөю җепләре хыялым өтемә үргән. Серләремне беләп тылсымлы чишмә. Яныма килеп, аңа күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Бәлки гел булып, хуш исле гел булып үсәрмен мин. Бәхеткә төреп җылы сулар сибеп үстер мине. Күбәләк булып, кулларыңа кунып уйнармын мин. Син генә җәһәр миңа тимә, канатларың каерылыр кинәт. Сөю җепләре хыялым өтемә үргән. Серләремне беләп тылсымлы чишмә. Яныма килеп, аңа күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Киләсе резидентыбыз Айдар Галимовның 3 белеме бар. Беренчесе – Уфа автотранспорт техникумы. Аннары ул Башкорт дәүләт институтында юридик бүлеген тәмамлый. Аннары Казан дәүләт педагогия университетында музыка бүлегендә белем ала. 3 төрле һөнәрдән ул 3-нчесен сайлый. Һәм аның сайлавы уңышлы булып чыга. Бүгенге көндә ул популяр җырчы, Халыкара татар җыры фестиваленең һәм ТМТV каналының лауреаты, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты. Ә иң мөһиме, тормыш иптәше өчен таянычлы ир, балалары өчен ышанычлы әти һәм күптән түгел генә җырчы бабай да булды.
Соңгы 3 статус Айдар әфәнде өчен иң кадерләрен. Йөрәк яр җыры белән Айдар Галимов сезнең экраннарда. Искән жилдәй гомер үтте көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Байлык түгел, бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең. Алсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Филүс Кахиров консерватория тамамлаган кеше. Укырга кергәндә ул вокал буенча имтихан бирүдән башка танылган иҗат кешеләренең биографиясын сөйләгән һәм солфеджиодан да имтихан биргән. Җырлап чыкканнан соң башкаларны тыңлап тордым да укырга керә алмам дип уйладым. Барысы да шул кадәр яхшы итеп җырлыйлар иде. Икенче көнне килсәм, минем исемем исемлекнең иң өстендә һәм иң зур баллар белән тора иде дип сөйләде Филүс әфәнде. Шул исемлектәге кебек җырчы бүген безнең хит-парадны да җитәкли.
Еліміріп күткен яшілікілер өткен ұнытқансыңдыр сен мені көптен ұнытқансыңдыр сыңдыр шусыңдыр язмышылар шулдыр ялғышылар шулдыр ұнытқансыңдыр сыңдыр шусыңдыр язмышылар шулдыр ялғышылар шулдыр сен енді мені ойламайсыңдыр ұлы да ойламай деп ойлайсыңдыр ойламайсыңдыр сыңдыр шулсыңдыр язмышылар шулдыр ялғышылар шулдыр ойламайсыңдыр сыңдыр шулсыңдыр язмышылар шулдыр ялғышылар шулдыр Yaratmışsındır Yaratsan eğer Kilgeler idi Senden bir haber Yaratmışsındır Sandır şulsındır Yazmışlar şuldur Yalgışlar şuldur Yaratmışsındır Sandır şulsındır Yazmışlar şuldur Yalgışlar şuldur Yazmışlar şuldur Yalgışlar Менә шулай дуслар, артистларыбызның матур һәм популяр җырларын тыңлап, музыкаль биеклек тапшыруының 10-лыгын бергәләп билгеләдек. Киләсе атнада TMTV каналының иң мөһим хит парадында нинди үзгәрешләр булыр? Якшәмбе кичке сәгать 6-да барысын да белерсез. Ә мин Ранил Нуриев сезнең белән шушы минутта сау булашам. Пока. Деловой имидж, безупречный внешний вид, стилевые решения Китрой. Китрой.